Башкортстаныбыздың халық шагыйры Рамил абый Шурагыловның ижади кичәсендә, хәйрия кичәсендә сезнең белән күрешүебезгә шиксез шатбыз. Хәзер инде без хәйрия концерты белән менә безнең инде җегетләребезне поддерживать итеп татарча әйткәндә, аларга менә җиңелрәк булсын дип, әзрәк матди яктан да, акча ягыннан да әзрәк ярдәм итәбез дип хәйрия концертлары белән йөрергә булдык. Шуңа күрә бу ниятебез бик тә әйбәт дип уйлыйм. Сез шулай дип уйлыйсызмы? Акыллы ният дип уйлыйбыз. Һәм дә инде менә Рамил абый улы кинәнеш белән безнең шушындый тәкъдимне каршы алды. Әлбәттә, минем туган якларыма, минем дусларым янына, туган яннарым янына барып концертлар куйык дип әйтте. Һәм инде, хөрмәтле дуслар, улы кинәнеш белән шушы сәхнәбез түренә сезнең якташыгыз, Башкортстаныбызның халык шагыйры Рамил Шурагыловны чакырам. Каршы алыгыз.
барабыз. Рахим итегез сәхнәбез түренә. Альфред Сергазин ул тубышы белән яки районга егеткә. Хәзер инде Альфредтәге тамыры шуннан булса да, ул чисты безнең Кырмысканецкий, без аны яратабыз. Менә бүген әле риф сөйләп тора. Альфред ул аны Альфред хәзрәт итеп тә беләбез. Шуннан ул безнең коллега, журналист, газетчик, газета чыгара. Менә минең издательство бар, аның газетасы бар. Аның белән без 87 елны чыккан күңелләрне яктырт ярылмай дигән бер шигырь. Альфред шуңа көй язды. Шуңа 90 елны матур итеп клип төшерделәр. Альфред белән без байтак еллар брат булып яшәйбез. Рамил агайга һөйләгәннәргә кушылып, ысынлап был проектта без Рамил агайга утырып уйлаштык та, Рамил агай без хәйрия концертларын башлайык. Без яудагы солдатларга посылкалар ия башладык. Мәсетләрдә оек башлар бәйләп һәм үзебезнең мусулман солдатларына шевроннар эшләй башладык. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. На основании решения президента Судом России в связи с 60-летним юбилеем за видные заслуги в деле духовно-нравственного возрождения общества и весомый вклад в сохранение исконно отечественного духовного наследия, укрепление мира и согласия между народом и последователями традиционных конфессий России наградить медалью Аль-Ихтисам сплощенность степени Сагид Бидзайн ради Аллаху Анху Чурагулова Рамиля Мутагарулом, поэта-песенника, композитора, города Уфа, Республика Башкортостан. Тағы бір медал, бұл медал енді сізге, құрметті хәзрәт Шергазину Альфреду Минихаевичу. Бұл біздің изге эшебез бурысыбыз хуңгыһы булмас дип уйлайм, һәм халык шулай ук безнең ошо хәйрия концертларына кушылабыз. Хәзер инде шушы сәхнәбез түренә инде шагыл йолдызыбыз, Башкортстаныбызның атказанган артисткасы, үзе җырлый, үзе бии. Сезнең өчен Лилия Рәсүлова җырлый. Каршы алыгыз, Лилия Рәсүлова.
татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гөреф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшегез өчен Башкортстан татарлары конгрессы сезгә рәхмәтен белдерә. Алдагы тормышыгызда да шулай итеп исәнлектә, саулыкта матур итеп яшәргә, иҗат итәргә язсын. Бергә булыйк, бердәм булыйк, сау булыйк. Рәхмәт сезгә.
Sana kumildirsen Kariyet yok İsenlikle kadrin verip Şükür edip yaşayıp Baylık versedir yaşa Diler baylık belaylık İsen olsak mutabıma İsenle bu zor baylık Baylık versedir yaşa Diler baylık belaylık İsen olsak mutabıma İsenle bu zor baylık İlk izge iş verirsiniz. Bana bu bilen yürüyüşler elimi kurmadı. Siz birinci bu rayonda avul halkı üzerine koluna gelgençe aksa jiyişip bizden yola kıyışkı avul kıcatliğinde de avul sabitinde de aksa jiyip hizmet etişi jigitlerimizge doğan elimizi saklası jigitlerge evler satıp alıp jiberdik. 2 mertebe gittiğinde onlar barın jittiler bu gayında Allah isen soğuk açsınlar deyip kütüp atabız indi. Rəmil'e gidildi. Rəmil'de en birinci biz bütünde rayın grevistinin haberçileri bulduk. Rəmil şunday bildi ki yine malay birinci Rəmil şuraya kurup şeriye oğlundan deyip çakırıp çıkardılar da granatı verdiler. Bir de bu neydi malay eken? Bana şu malay bugün. Bana kim bulgan bilasinde. Bana yılların geçinde bugün kırga kirgeç orayı bir çıkıp tura Raspисание koyarım. Anda raspисание bütünde. Keldim de sen kim oldu? Ben Rəmil Şaragov deyip. Ben tege Rəmil Şaragov. Şöyle tanışıp gittik. Rəmil bütünde o vakitte şiirler yazayır. Cırları yuğaya. Onun birinci jırı bizden ana Aydar Ganiyev bizim bile Bagud'a okuyabilirdi. Rizvan Hakiyev bizim bile birge okuyabilirdi. Hatının Nefise merhume bulduydu. Ana şu vakitte bundan kaçsam Allah'a diyen birinci jır bilen Rəmil, Rizvan Hakimov hem Aydar Ganiyevlar 3 yıldız kalkıp çıktı. Mişvali betem. Bu 1998 yılıydı. Rəmil yanlış olsa şöyle bulgan deyiş. Benim jırlar da var. Bir yine jırның şiirini okuyayım da Rəmil şöyle bet. Köpten küteydim seni köpten köp yıllarga indi sыңladың. Ömrümnün şeşke atkan yazı jeylerinde sen bit bulmadың. Bulmadың sen turmuş illerine karşı bargan şakta yalnızım. Buranlarda kolup adaşkanda atkan şakta köpte yıldızım. Tünler boyu yuklay almaganda yonlarında sen bit bulmadың. Niye kirdin altın küzler jipkez? Öz yolumdan elle olmadım. Rəmil, Pırat, sine rahmet. Bik izgeşle yürüsüz, devam etiniz. Başkasında rayonlar көп. Oңышlar. Туған тілді ұнытуға тиіш түгілбіз. Мен қойдағына барсам да, туған тіл турында ұршылам енді. Туған тілді ұнытуға тиіш түгілбіз. Барасы, Туспық юлын яқын еткен, Татары башқыр баласы. Туспық юлын яқын еткен, Татары башқыр баласы. Уфа қожан, тус һәм туған, Алар әкелері таған, Алдайлардан мирас туын, Бізге туғанлық қалған. Ürdek yaşa Başkırtıstan, hem jırlap Tataristan. Ağır kişi seni sağlar, Giden tutkan izlerde, Yıllarda dikilmesine, Nurazından uzarlar.
Сегодня мы посетили прекрасный творческий вечер Рамиля Чурагулова в село Прибирском. Этот концерт был также благотворительным. Все средства пойдут вырученные от концерта пойдут нашим солдатам. Концерт прошел очень замечательно. Было много артистов, звучало много прекрасных песен. Зрители, которые пришли на этот концерт, не пожалели об этом. Приходите на наши концерты. Кырмыскалы районы Прибельский Дом культурасының сахнасында басып тұрам. Әлі генә гөрләп үтте Рамил Дустым Чурагулның ижад кичәсе. Халкыбыз яратып, рәхмәтләр әйтеп безне озаттылар. Рамил Дустым алдагы планнарны тормышка ашырып, яшәргә язсын әле безгә. Иҗади уңышлар сиңа. Хәйрия концертында булдык. Менә Лейсән Абзал рәхмәт. Шундый концертлар күбрәк булсын иде, кеше күбрәк йөрсен иде. Бик матур булды. Рамил Чурагулов оештырган хәйри концертына килдек. Бик матур булды, бик яхшы булды. Халыклар бик күп җыелды. Бик матур итеп тыңладык, зур итеп Лейсәннәргә, Рамилларга рәхмәт. Бүген без хәйрия концертына килдек. Хәйрия концертларына йөрегез, килегез. Без сезне көтәбез, яратабыз.